Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. İslam yapan dörsəgin hindi bulun сөйләшкән кеше түгел мин аның белән. Бары тик кешеләрдән генә ишетеп беләм, аның кеше белән кеше була белүен, сүзгә гөр шундый ничектер җитез булуын. Сез менә әйтә аласызмы, нинди әни иде ул, өйдә нинди кеше иде ул? Артист булгач, ул барыбер сәхнәдә гөр шундый шук кебек, арымас кебек, өйдә арый идеме ул? Нинди иде ул? Әйтә аласызмы? Шуннан башлыйк. Yok edesin neyse. Әни кеше дип, дөресен әйткәндә, безнең әниләр бит инде алар күчмә театрында эшләп йөрделәр. Башта бит инде Тинчурин театры дигән исем юк иде, ул күчмә театр иде. Менә 89 елдан гына алар Тинчурин театры булып эшли башладылар. Шуңа күрә мин әнине гел күрдем дип әйтә алмыйм. Чөнки 4 әни сөйләве буенча инде 8 айдан 4 яшькә кадәр мин авылда әнинең әнисендә дәваниләрдә, Мәрвия дәваниләрендә үскәнмен. Шуңа күрә мине үзләре белән гастрольгә алар йөртмәделәр. Күбрәк безнең гастрольгә әниләр белән бергә Ләйсән йөрде инде ул кичкенә вакытында. Мин ничек дип әйтим, беспризорник дисәм дөрес түгел инде ул сүз алай. Чөнки минем янда гел Обычный артист баласы менә хәзер бөтен балалар шулай үсә, менә бөтен эстрада балалар гастрольдә җырлыйлар бит инде, шулык уразылар, шулык диде. Аларның бит балаларын кемдер карый, алар бит физически үзе белән алып чыга алмыйлар ул балаларны. Шуңа күрә аларны кемдер карарга тиеш. Шуңа күрә Лилия апа һәрбер шушындый зур артистларның балалары кебек беренче бала. Шуңа күрә без инде дәваниләрдә үстек. Аннан соң инде үсә төшкәч, теге мәктәпкә, садикка барырга вакыт җиткәч инде без мине Казанга алып килделәр һәм анда мине әнинең бер туган сеңлесе Рузия апам Мутагулина беләсез инде, ул Камал театр артисткасы, ул карап үстерде мине. Аның карамагында идем мин, ул мине иртә белән театр училищесына укырга барганда мине өстерәп алып бара, шунда садикта калдыра. Аннан соң инде бөтен балаларны алып бетергәч, сәгать кичке 9-да охранниклар калгач инде мине шул алып кайтып китә торган керемне шулай итеп үстек без. Аннан соң Ләйсән тугач инде әни әзрәк ял алып торды, декретный ял. Анда инде әтинең әнисен Катмыш әби дип җырта торган инде Сабира әбине алып килеп, менә шулар белән бергә үстек. Мин әнине бик яхшы беләм дип әйтим инде, менә шушы стационарда эшли башлаганнан бирле. Чөнки алар менә күз алдыгызга китерегез, артист, күчмә театр артисты гомумән 30 көн гастрольдә йөрсә, аның 3 көнне генә өйдә була торганнары ялар, 3 көнгә юлга кайтарып җибәрәләр яларны һәм яңадан 27 көнгә гастрольгә чыгып китәләр иде. Мин аларны күрмәдем дисәм, дөресрәк булыр инде. Әле ул вакытта телефон да юк, бер нәрсә юк, менә хатлар язашайык, дөрес. Ансы дөрес. Мин хатлар язайым, алар миңа хатлар язалар. Ул хатлар әле бит көнендә барып та җитмәйме? Көндә барып җитмәй. Юк, алар гостиницада әйтик, менә Балтач гостиницасында торалар, мин шулай дип язайым. Балтач гостиницасы артистка Исламия Махмутовага дип. Әйтик, менә шулай дип инде. Безнең әни ул гомумән нәрсәгә тотынса да җиренә җиткереп эшли торган хатын иде. Бәйләргә өйрәнде, ул бик матур бәйли торган иде, төрле ул үзенә матур күлмәкләрдә бәйләп кигәне бар, крючок белән дә итә торган иде, ашарга да бик тәмле итеп пешерә торган иде әни. Машинкада тегәйди. Машинкада тегәйди. Бездә күлмәкләр тегәйди кичкән чакта. Юбкалар, күлмәкләр, шушындый әйберләрне безгә тегеп кидерә, ансы дөрес. Мин әнине күбрәк күрдем. Әни шикелле, бөтен әниләр бер буладыр инде менә теге. Тем более мин Лилия әйтмешә гастрольдә алар белән гел җырлый идем. Аннан соң минем ролем да бар иде. Мине шул роль аркасында җитәләр иде инде. Туфан Минуллинның без бит авыл малаенда Ләйсән Ирбатырны уйный торган кичкенә малайны инде. Анда мин наоборот теге сын полка шикелле бөтен коллективтан анда 1-2 бала була иде инде гастрольгә чыгып киткәндә. Һәм бөтен
Bizga ko'ngilli endi. Biz kishini chaqda narsa аны bit baribir tege bolalar o'zlarini bek xatirdi. Тем более yo'lda жүрибез. Тем более менә шушы зур коллектив белән кунактан кунакка кирип, менә шушы гостиницаларда ничек яшәгәнебезне бик хәтерләмим, ләкин менә шул Ташкентлар бик истәп калды инде. Чөнки анда яшеллек, мотор, эссе, җәй. Ул вакытта ул сизелмәгән. Чөнки теге бер яктан әби бар иде. Аны шулай булырга тиеш дип уйлыйсың? Шулай дип кабул итә идек. Безнең бит бүтән пример юк. Менә үскәч кенә мин бер мәртәбә әнигә ул сүзне әйткәнем бар. Нәрсә дип? Иң кирәк вакытта әни син булмадың дип. Менә миңа әйтик. Миңа әни җитмәде. Нинди вакыт иде ул? Ул яшөсмер вакыт булган. Үсмер вакытта күбрәк юк аннан Экзаменнар биргән. Юк, әле ул экзаменнар биргән вакытта мин бит сразу театральное училищега укырга кирмәдем. Мин бит башта университетта укып бирдем. Менә экзаменнар биргән вакытта авыр нидер поддержка кирәк шикелле, алар гастрольдә йөриләр. Менә янымда бер кеше юк. Бәлки аннан да түгел, әни бит Лилия апага артистка булмыйсың дип нитте. Аңа ниләр куйды, рамкалар куйды. Ул вакытта артист булу дигән бик мактанып. Юк, ул миңа булай дип аңлатты. Кызым диде, ярар, миңа әтиең туры килде. Диде инде, менә әтиең килде, бер-беребезгә гашыйк булдык, менә гаиләбез булды. Квартира бирделәр, менә шулай яшәп ятабыз, бер-беребезне эшен аңлыйбыз. Син андый-мондый кияүгә чыксаң, синең Кемләргә бит әле? кем эләгә, ирең кем була, гаиләң булмаса, балаларың булмаса, квартира бирмәсәләр, нишләрсең? Күчмә театр бит бу дип инде. Аннан да түгел, менә без хәзер гастрольдә йөрибез, 10 көнгә чыгып китәбез. Авыр, 10 көн авыр. Алар 30 көн, при том, что как технически не обеспеченный ул вакытта бит инде бер нәрсә дә булмаган. Алар менә ул машиналар салкын булган, ул ниләр гостиницалар салкын булган. Аларның теге ярырга ашысын килә тиз генә 5 пакет иттең дә җылындың, ул вакытта бер нәрсә булмаган бит вообще. Алар бит ничек азапланып җөргәннәр бит. Клублар, менә клублар. Кешедән кешегә ул бит беләсең, кешедән кешегә менә кешедә яшәү. Һәрбер авылга яңа авылга киләсең, ити һаман елмайып, кешенең бәлки авырыйдыр, менә күрәсе килмидер беркемнең дә. Барыбер нигә кергәч, хәлләрегез ничек Спектакльдән соң бит әле ял итешергә килә шунда. Менә ул бик кешене бик күп ала. Шуңа күрә тормышы инде. Шигән тормышы. Чөнки сәхнәгә чыгалар, алар 2 сәгать артист. Менә шушы сәхнәдән чыккач күпме вакыт 20-22 сәгать азапланып менә шул юлларда кешеләр белән, ниләр белән 2 сәгать рәхәт кенә тоялар иде инде. Мин әнидән сораганым бар, әнем әйтәм, андый-мондый, менә сиңа андый мөмкинлек булса, яңадан шушы язмышыңны сайлар идеңме син дип әйткәч, әйе сайлар идем диде ул. Чөнки мин кичкенәдән үк аныңа хыялланып яшәдем ди. Аннан соң янымда әтиң дә булгач, миңа ул төрәк булып ди, ничектер бер-беребезгә аңлап, шулай итеп яшәгәч, аларга ул җиңел булган. Без дә ул вакытта яшь булганбыз, уйламаганбыз да булай берне ди. Бала кала дип тә әйе сагына идек ди, мин ди аена ди бер көн, 2 көн юл бирсәләр, ул көнне ди син яңа ди алга кайтып китә торган идем ди. Ул вакытта бит ул паром белән чыгасы. Кыш көне инде ул камыны җәяү чыгыра туры килә торган иде. Боз өстеннән. Хәзер ярый күпер салып куйдылар да, сәгать ярымда кайтып җитеп була. Ул вакытта менә без үзебез дә каникулга кайткан вакытта попутный машина белән нинди машина эләгә, анда менә Саручегорга хәлле автобусың буламы юкмы, анда кул күтәреп, абый мин алып кайт әле шунда кадәр дип. Аннан соң камыны җәяү чыгырга кирәк. Аннан соң шушы Мурзиха дигән нәрсәдән авылдан яңадан әле югары Мотакка кайтып җитәсең районный центрга. Әле аннан тагын 15 километр кайтасы бар. Менә шулай итеп, ул кыш көне инде действительно бер газап иде инде анда кайту. Булай барыбер теге ул шушы кайткан көннәрне аның вакыты калай иде менә сезнең белән кочаклашып, ниндидер бер темаларга сөйләшкән, нәрсәләр сөйли иде ул. Без беләсезме, без Лейсән белән шуңа кадәр аерым яшәргә ияләшә башладык, чөнки контроль юк. Әйме, контроль булмагач, теге безне кайталар да сүгәләр, әниләр инде. Сез кайчан китәсез дип сорайтырган идек. Уф, китәсезме сез юкмы диде инде. Потому что уже
Ну biz anda уже ясүсмер, син уже вообще җитешкән кыз инде. Мин теге 12-13 сам теге переходный вакыт. Монда иттеңме, моны эшләдеңме? Безнең бит әби тыныч кына әйтә иде инде ул. Безне алай сүгеп отырмый, ул бер әйтсә бер генә әйтә ул безгә. Менә атагыз кайтсын әле гастрольдан. Менә әйтәм дип әйтү сүзе безгә шул җитә торган иде. Менә безне тынычландырыр өчен безне теге җаваплылыкка тартыр өчен менә шушындый сүз җитә. Чөнки без үскән вакытта менә әби белән үсү ул бик зур бәхет дип саныйм мин. Хәзер менә балалар әби белән бик сирәкләр үсә. Кайберләре аерым үсәләр бит инде, менә вакытлары юк. Чөнки яшь булалар әле, нәрсә эшкә йөриләр. Аннан соң ашка үлеп булмый бит инде, пенсия акчасына гына яшәп булмый. Шуңа күрә күбесе барбер эшлиләр инде пенсияга чыккан чиракта да. Монда инде безнең әби мискинкәем инде авылдан алып килеп, пенсионерка безнең белән яши. Ул безгә бер дә кычкырмый, әйтәмеш, менә бер сүзе шул җитә. Әти дигән сүз безнең өчен инде всё конкретно контроль. Всё бетте дигән сүз инде ул. Сез мустақил булгансыздыр, әйме? Артык ничектер ул битне өйрәтә, чыныктыра, күпер битне. Biz үзебез шундый идек, дөрес. Мин Ләйсәнгә дөресен әйткәндә, менә әниләр гастрольдә йөргән вакытта мин инде әти дә, әни дә булдым инде Ләйсәнгә. Әле ярый апа булды. Аты минем характер. Мин белмим кем булып биткән булыр идем. Менә Лилия апайта менә син кичкенә шакта теге опять-таки менә шушы переходный возраст булгандыр инде, белмим нәрсә. Но минем бит характерны безнең апа ул бик тыныч. Ул бик тыныч түгел ул. Ул бөтен хисләрен эштә саклый ул. И каты гына әйтә дип әйтәм. Җыелып килә, аннан соң вулкан шартлый. Да. Мин теге тик тормас монда тың сикереп җитә торган. Шуг идеме? Бик Ләйсән. Менә тыңламыйдым инде. Менә Лилия апа аны сөйли, мин хәтерләмим аны вообще. Мин гөр син мине тыңламагач, мин сине кыйныйдым гөр. Аннан бергә Шаклап җылыйдым аннан соң. Менә мин кыйнаганын вообще хәтерләмим. Ничә кыйнадым инде бу баланы, янында әтисе дә юк, әнкәсе дә юк инде бу баланың дип кочаклап җылыйдым аннан соң. Нишләйде ул шул кызны? Мошы китерәдер инде, менә була бит, менә юк менә. Сүз тыңламау белән инде мин инде үземчә, мин теге кыз йолдызын нәмәсеннән булгач, мин порядок яратам. Миңа менә барысы да менә закон буенча ничек язылган, шулай булырга тиеш минем өчен. Ләйсән инде ул безнең андый законнар. Бик җаваплы ул. Ул бөтен эштә бик җаваплы. Ул өйдә дә, эштә дә. Ул менә эшли башлый икән, менә шулай матур булырга тиеш. Менә булай кәкре булырга тиеш. Алар ит үзгәндә дә менә Лилия апа әйтеп тора. Ринат, менә бу җирен кәкре. Ярар инде дип. Юк, әйдә, шуңа күрә аларның өйләре. Ринатка мәйтәм нәрсә, мәйтәм үлчәдеңме нәрсә белән, нәрсә дип аталар ул? Уровень куеп үлчәдеңме? Булай да күрәм, мәйтәм менә бу яң төшкән әзрәк, мәйтәм күтәртә әле. Үлчәп карыйсың да үтерәсең син. Бик аккуратно вообще. Салмышта әниләргә йорт салганда да тактасын анда бер бүлмә такта белән әйтелгән инде. Менә нәрсә вагон. Сөйлим инде, раз китте такая, вагонка. Менә белмим калганнары шулай микән? Ниләре булмасын, сучоклары татарча ничек атады? Ботаклары булмасын, менә теге булар, шуны түгәрәк. Әзрәк булсын дип, сначала япа сайлап куя. Анасын так, юк монсын куймамында ниләре күбрәк, әйдә менә бөтен әйбердә идеаль әйбер, идеаль түгел, менә матур булырга тиеш. Аның пешергән ризыклары тәмле дә менә кемәле кешеләрнең сөйлим әле тукта. Кешеләрнең ни була, или тызлы була, или ачы була, или теге хыярны ясыйлар бит, теге маржалар ясаган шикелле, вообще терпеть не могу. Лилия апаның аны кисло-сладкий, сладко-соленый, менә шушындый, менә бөтен кеше ашаганда, нәрсә бу, кем ясады, рецептларын сорап. Лилия апа да, кстати, бейләргә өйрәнде, исемә төште. Теге менә әйтәләр бит, менә алмагач алмадан ерак төшми диләр. Менә дөрес сүз, чөнки талант кына түгел. Менә сәхнәдә генә түгел, менә
үй эшләре менә шул Лилия апа бәйле, вообще бәйләмиде бер кайчанда. И менә вдруг китте бәйли башлады. Үзенең балаларын минем балага бәйләп куйды ниләрне. Анарсын ни bir кайчанда соленилар тоже ясамыйдың да, анарсын вдруг китте менә ничектер менә ачыла башлады. Артистка турында вообще мен, конечно, вообще молчу инде. Алмагышыннан жырақ түшмейін. Бик бирелеп эшли торган. Менә Ярар инде, ярамакта бетерде. Эш өчен жан ата торган. Менә әйбәтрәк булсын, теге менә репетициялар булганда нишләп инде бу уйнаганда җиренә җиткереп уйнамый дип, менә шушылай итә аның менә. Менә безнең әти коммунист иде. Менә ул наконец-то этой партияга керде и как раз коммунистическую партию закрыли в конце концов. Бетте. Но бөтен күңеле белән гомер буе коммунист иде. Менә Лилия апа да менә әтидән шушы коммунистлык, не? Коммунистлык әйбәт дигән сүз инде ул безнеңчә. Нашар сүздә түгел. Түгел ул. Чөнки кешедән нәрсәле татарча никак не могу вспомнить, русчада не могу вспомнить. Не знаю. Пора таблетки мне пить. Требовательный. Раз үзе әйбәт эшли икән, ул кешедән дә, наным, менә бу әйбереңне эшлә, әйбәт менә монда уйналы, әйдә, ул анарсын Лилия апада шушындай әйбер бар. Менә әнидә, безнең әнинең нинди талант. Кешедә, артистта ниндидер изюминканы табып, менә кеше күрми аны. Бу юк инде моннан артист чыкмый инде. Юк инде, нәрсәгә бирәсең син андай роль дип менә әйтүчеләр бар. Әни күрә ул кешедәге булган талантны күреп, юк, менә булсын, менә мин телим шушы. И эш дәврендә ул аны репетировать иттерә. Кешенең вообще Геләйтеләр, Исламия апа, бирмә бу рольне бу кешегә, эшли алмый ул аны. Юк, тукта. Эшләре карасын. Краскаларны ачтырып, менә шушының ни үстерә белә торган ни бар. Краска түгел, характерын табып бирә ала ул. Менә шушы характерында, менә шушы персонаж, унитран персонажның характерын таба торган ул. Аның шуңа күрә менә һәрбер персонажы теге характерсыз түгел, Асылын менә шушы асылын серый масса йөриме, менә алай түгел. Аның именно конкретно шушы кешенең, шушы персонажның характерын табып бирә белә торган иде ул. Аңлатып бирә ала иде ул. Мен үземнең артист булуыма Исламия ханым гына гаепле. Гаепле. Дип әйтгәндә Исламия ханым Хорошым смысле. Сине ачуда гаепле. Ул миннән артист ясады. Ул миннән шын артист ясады. Театр училищесын бетереп театрга килеп кергән мәлне бирде ул миңа роль. Бит инде бәләкәй генә роль булса да, ул спектакльнең буена алып чыга торган, шундый второстепенный, но әйбәт роль дип әйтим инде яна. Шакир Мәҗитовның Резидәкәйдә Габделхәй роле иде ул аны. Ну, спектакльне эшләп йөрибез, репетиция вакытлары, мен инде ярар эшлим яны, эшлим, эшлим, артистның самый теге иң зур ялгышы иртәгә эшлим дигән әйбер. Бүген шушында хәзер дигән әйберне онытып, иртәгә эшлим яны. Юк, Исламия ханым, ошып менде сәхнәгә, хәзер бәреп төшерәм, шәргә кайтып китәсең, мен каңагызып жылый дип. Алай дип әйтмәгез инде, кияүгез бит, ул вакытта Арина белән өйләнешкән идек без. Монда кияүләр юк, монда артистлар гына бар дип. Һәм режиссер бар дип. Шулай Кычкырып, бар чыгып кит сәхнәдән. 5 минуттан кире керсең, чыгып утырып тәмәке тартам, уйлыйм, әйтәм нәрсә эшләргә, ничек эшләргә. Шуннан соң үзем сүз бирдем, эшләргә икән, шушында эшләргә кирәк дигән әйберне. Шуннан соң сәхнәгә чыктым, эшли башладым, китте эш. Ул миңа әйтеп бара, былайрак, тегеләйрәк, теге хоккей уйнаган шикелле, шайбаны капкага кертергә алып барган шикелле, ул мине интип кенә бара. Дөрестләп кенә. Алай түгел, дөрес түгел, менә былайрак, шулай итеп китерә, ул рольне без эшләп чыктык. Аның белән дөрестән дә минем восприятием, аңлау сәләтем шунда ачылды. Нәрсә булырга тиеш, ничек артист булырга дигән әйберне ул миңа шунда күрсәтте. Мастер-класс булды ул минем өчен. Һәм мине ала башладылар бүтән спектакльләргә, мин эшли башладым, мин шын артист булдым. Мин бартик Исламия ханым, Исламия Махмутова булышлыгы белән генә шын артист булдым. Башка режиссерлар да сезне күреп алды димәк. Мине укытып чыгарган Илдар Хайруллин, минем мастерым бит инде ул, театр училищесына чыгаргач, Исламия ханым янына килгән, Исламия апа, нишләттегез сез бу малайны? Мин моннан тартып бер нәрсә чыгара алмадым дип әйткән ул вакытта Исламия ханымга. Менә шул. Сезне кияү буларак ул ничек кабул иткән? Кияү буларак башта ул мине кабул итә алмады.
Чөнки безнең Лилия белән Яшерин Батырның түгел яшь арасы аермасы бар. Ул миннән өлкәнрәк. Дөрестән дә без өйләнешкәч Лилия миңа әни дә булды. Ләйсән сиңа гына түгел, миңа да әни буларак, хатын буларак гына түгел, әни буларак та. Шуңа күрә безнең яшь аермасы 5 яшь, Исламия ханым белән сөйләштек без. Күп түгел инде ул хәзер. Күп түгел ул. Күп түгел, ул хәзер вообще норма. Даже 7, 10, 15 хәзер. Андыйлар да бар. Ләкин шушы яшь аермасы дигәне бу ул вакыт өчен бик теге шокирующий дип әйтим инде, шундыйрак әйбер булгандыр. Ул ничектер неправильныйрак, дөрес түгелрәк әйбер. Шуңа күрә Исламия ханым белән сөйләштек без. Әби белән битендә утырып сөйләштек шулай итеп. Менә шулай мәҗлестә икәү калгач, утырып та сөйләштек. Мәйтәм, нәрсә өчен яратмадың син мине? Яшәйин син. Ташлап китер дип курыктым. Иң беренче. Бу инде сез өйләнешкәч. Бу әнинең баласына карата шундый әнилек сыйфатыдыр. Ул аны яшермичә соңына әйтеп бирде. Башта безнең арада ниндидер конфликтный рак иде инде, без уртак тел таба алмадык аның белән. Уртак тел таба алмадык. Менә шуннан курыктым диде. Аннан соң әкертен күрә башлагач, булсын дип йөрүен күргәч, сразу гына түгел, сразу гына принимать мәдә мине. Булсын дип йөргәнен күргәч, теге ни плюс булды дип инде. Эшләүгә сәләтләрен күргәч плюс булды дип, менә шулар белән әйтергә кирәк. Ул ниләр бик әйбәт ясый, бөтен агачтан ниләр, әле өйләнешкәч, ул вакытта нишәптер юк иде ул, что ли? Эстәлләр юк иде, тумбочкалар нәрсә. Акча юк иде. Акча юк иде. Акча юк иде. Ринат ничектер искә иберне алай да, кыш итеп матур итеп. Мебель ясадым мигә. Мондай. Менә шушыда. Үземә генә түгел, аларга да, әбиләргә дә бит инде, шуңа күрә. Бакчага күпме ясады бит инде Ринат белән без вообще икенче этажны теге өйдә ясап чыктык. Мунчаларны инде әйтәсе дә юк инде, үзенең үйләрен, бакчаларын сал. Шуңа күрә кеше менә шушындый бүтән талантларны күрә башлагач, әлбәттә аның мәхәббәт түгел нәрсәле туа менә. Уважение шикәфә. Хөрмәт. Менә шу вакыт белән Ринат үзенең һәрбер адымын күрсәтеп, шулай нәрсә үзенең эшли белгәне белән, бу яшь кенә малай түгел икән әле, кара әле син театрда да менә матур гына эшләп китте бит. Әнине яулап алды инде ул менә шу вакыт менә үзенең бөтен талантларын күрсәтеп, Лилия апага булган мөнәсәбәтен күрсәтеп. Дөрес. Үпкәли идегезме аңа? Шулай. Үпкәләүдән нимә генә? Ул миңа авылда калды әнием. Ул миңа монда әни булды. Хатынның әнисе миңа әни булды. Менә шул. Аннан соң әни бит ул бер кашан да начарлыкка андай әйберләргә әйтмәде. Ул гел безгә әйбәтрәк булсын, бездән әйбәтрәк булсын дип тә. Шуңа күрә анда үпкәләүдән мәгънә юк, анда бары тик менә шушы әнигә үзенең миңа булган мөнәсәбәтен, нәрсә эшли алганын күрсәтергә, менә шушындай әйберне күрсәтергә генә кирәк иде ул әнигә. Аннан соң ул шатланып йөри башлады. Кара балам, менә моны алгансыз икән. Бой белән алгансыз икән. Кара Ринатның сине ярата икән, бой белән алып биргән икән сиңа дип шатланып йөри башлады. Шуннан да. Әни генә әйтә иде, эшли аласыз икән, эшләгез. Эшли алмыйсыз икән, башламагыз даже дип. Менә әти әйтә идеме? Сине уйный беләсеңме? Сәхнәгә чыктыңмы? Уйный белмисең, чык тышканнан. Кеше көлдереп йөрмә дип әйтә идем. Шуңа күрә һәрбер эштә менә бөтен карашлары шулай иде. Раз эшли башлагансың икән, эшләп битер дип. Аннан түгел, нәтиҗәң югары булырга тиеш, кешедән әйбәтрәк булырга тиеш. Чөнки безгә куелган планка бик зур. Чыннан да, бик биек ул. Икесе дә шундый Татарстанга гына түгел, гомумән Рәсәйгә танылган кешеләр бит. Һәм без ул планканы төшерергә беренчектән безнең төшерергә тиеш түгел без ул планканы. Без бары тик күтәрергә генә мөмкинлегебез бар безнең. Не имеем права дип әйтергә була. Әлбәттә, елдан елга менә бөтен авылларны, бөтен Себерләрнең бөтен авылларында булып, алар бит инде ничәмә еллар шулай җырып үзләренә дан казанганнар. Ул бит бөтен кеше менә хәзер әйтеп торам, ул
10 көнгә чыгулары, әле без авылда яшәмибез, әле авылларга кирмибез, хәзер зур ниләргә генә киреп барабыз. Более-менее. Алар бит инде шуңа күрә аларның бөтен кеше белә. И менә бер әйбер, менә безнең күңелләрдә калган әйбер бар. Шуның хәтле күп хезмәт куеп, шуның хәтле театрны күтәреп, шуның хәтле Татар театр сәнгатен күтәреп, бөтен халык белә торып, безнең әти әнине кызганычка каршы Зур исемнәргә бәяләп бетерә алмадылар. Менә шушындый бер зур үпкәбез бар безнең. Аны менә әнинең инде дә теге хушлашу кичә түгел сол хушлашу вакытында да кешеләр килеп әйттеләр. Менә вообще удивительно, да? Алар тышып кына әйтәләр, бит кычкырып булмый, монда бөтен кеше менә шулай уза. Кайгызны уртаклашабыз дип. Нишләпсең сезнең нигезен менә шуның хәтле күп эшләп. Юк, вообще бер нинди модизвание, заслуженный ресурслар нәрсәсен инде бу. Менә Лилия санап карады, 30 ел эшләгән икән ул 32 ел, менә без уже Тинчурин театры булып, 32 ел эшлибез, әйме? Хезмәт итәбез. Күпме роль уйналган, күпме спектакль куйган, 3 пьеса язды, аларны сәхнәләштерде, әйме? 2 мәртәбә Тукай премиясына җибәрделәр. Әмма ләкин, нишләптер менә 87нче елда алган Совет вакытында, Советлар Союзы вакытында алган РСФСРның атказан артисты дигән исем ул. Исеменнән башка народный исемгә нишләптер барып җитә алмады ул. Кемнәргә генә Юк, хәзер, пожалуйста, вообще любой берне можно, акчаң булса, любой народныйны сатып алып була, татар җырын сатып ала, вообще любой берне вообще аның акча бар, критерий, бөтен кеше белә. Народный артист күпме икән. Безнең әнә әйтте, миңа кирәкми, үзләр алып килсәт, чөнки ул уже күнеккән, ул хезмәт итә, аны югары кешеләр күрә, аңа бирәләр. Шулай булырга тиеш тә ул. Менә күптән түгел, менә без бит государственный театрда эшлибез. Без бит теге частный театр түгел ул. Ярый, аңлыйм мин, җырчылар кайберләре теге филармониядә эшләми торганнары, ниндидер нәрсәдә башка организациядә эшләми торган, государственный организациядә эшләмәгән кешеләр үз-үзләренә шушы званияларны итеп выбивать итеп җырлыйлар инде. Андый вакытта мин аңлыйм. Без бит шәхсән дәүләт театры бит без. Дәүләт театрында андый әйбер булырга тиеш түгел ул. Синең хезмәтеңне бәялый белергә тиешләр. Үзе исән чагында, үлгәч түгел. Аны үлгәч дип әле менә хәзер 17 декабрьдә Тинчурин театрында наконец-то мин Зәңгәршәлдә репетировать иттем дә, мен теге аппендицит воспалиться итеп, прямо накануне премьера алдыннан операциягә яттым мин. Лилия апага авыр булды инде, аны әни дә безнең самый теге пик вакыты туры килде. Кризис янда прям булырга кирәк, әни янда булырга кирәк. Лилия апа минем әни янда булып, минем янга килде төннең кунарга, мине карарга. Кешеләр белән алмашып менә бик ни булды инде, менә шушындый чыры бик авыр булды. Авыр вакыт туры килде. И 17-се, наконец-то 17 декабрьдә Тинчурин театрында мин беренче тапкыр чыктым. Без даже уйлап карадык, наверное, знаково. Менә шулай булырга тиеш булгандыр инде ул. Менә именно Тинчурин театрында мин шушы Зәңгәршәлне бип чыгарга, җырлап чыгарга тиеш булганмындыр дип. И ни беткәч, спектакль беткәч, бер абый килде дә Карагыз әле, Ләйсән, нишләп сезнең әнигезгә, кстати, дөрес фикер бирде. Менә гет посмертно бирәләр бит. Нишләп бирмиләр? Аңа Тукай премиясын, Муса Җәлил премиясын бирергә мөмкин гет. Даже шушындый чиракта без гет уже аны гет уйлый башладык. Шул конгресс ниләрендә мин гет ул идеяны уже бирдем гет, без аны гет күтәрәчәкбез. Аллаһка рәхмәт, менә кешеләр бит җүләрләр түгел, алар бит аңлыйлар. Ярый ул менә түрәләр кайбер теге күрми. Кызганычка каршы бит әле кешедә зависть татарчанча була ул. Көнләшү бар. Менә көнләшү. Юк, бу минем әйбер. Менә шулай торсын әле. Юк, мин аңа бер нәрсә әйтмим. Миннән артык сикермәсеннәр. Менә тотып торалар. Менә. Аны ул түрәләрнең
Bütün mümkинлекләре бар. Алырга менә шушы хәзинәне алган соң кулда күтәреп, һәм шушы кешене күтәреп син шушы кеше янында күтәреләчәксең. Чөнки синең хөрмәтеңне күреп, сине дә хөрмәт итерләр. Кызганычка каршы шул ук гафу итегез, Рәшит Загидуллин андый әйберне эшләмәде. Минемчә шушы не аркасында. Там нинди сүз әле? Көнчелек артында. Ул чөнки әзрәк көнчелек гомумән бик зур әйбер искусство, уфулем прям сүзләрен тамет. Сәнгатьтә кызганычка каршы бөтен җирдә бар ул. Көнчелек. Көнчелек үсәргә бирми артистка. Артист җиргә мөмкин, әлбәттә безнекеләр инде бөтен илне таркалай, буркалай, мулай җири. Махмутовлар фамилиясын бренд иттереп иттеләр. Хәзер анда әнигә әлбәттә звонида Махмутовлар, беләбез дип әйтәләр. Тинчурин театры, Махмутовлар, менә ул Тинчурин театры белән Махмутовлар фамилиясы инде бергә кушылган инде ул. Инде ул хәзер Алла бирсә әни урынына Лилия апа калачак. Но алар бит үзләре аны күтәргән, алар үзләре ясаган, үзләренең хезмәте белән ясаган. Менә кызганычка каршы түрәләр шушы менә талантларны үстерергә теләге бар икән, ул аны үстерә ала. Теләге юк икән, ул аңа юл бирми. Менә безне дә белмим нәрсә көтә икән, вообще аңлашылмый хәзерге заманда. Ләкин кызганычка каршы бар. Яки акча, яки сине кемдер барыбер хөрмәт итеп үстерергә тиеш. Кызганычка каршы ул вакытлар теге халык ярату, халык кына үстереп чыга алмый хәзер. Юк, ул көтә иде. Бер кайчанда үзем барып сорамыйм диде. Сорап алмаячакмын диде. Минем бар руководство битендә, бар минем җитәкчеләрем, алар күреп, алар бирсә генә диде. Бу аның сүзләре. Булан безнең арада әйтә иде, сөйли иде. Юк, ул бик уңайсызлана, халык артисты гына булып калуында, Татарстанның халык артисты гына булып калуы, чөнки шунда менә әти белән әни, алар бик күп еллар, ничәмә еллар бит инде әле стационар, менә әни гомумән үзенең 56 ел хезмәтен, шушы театрга биргән кеше. Аның менә әйтәм 89 елда менә 30 ел үткән булса, теге 20 ничә елы инде алар әйдәп баручы артистлар иде, әти белән икәү. Шунда менә беләләр иде Фарсиннарны, беләләр иде Гатабый Нуруллиннарны, гаилә бит, алар гаилә бит инде. Династияларда продолжение бар. Монда аларның продолжениелары юк, но алар гаилә артистлары менә, именно гаилә белән эшли торган. Һәм менә Фарсиннар Гата Нуруллинды хатны белән бит инде. Аннан соң менә әниләр бар. Исламия Хәлим Махмутовлар. Алар менә шушы күчмә театрны, драма һәм комедия театры на әйләнде шуннан соң. Менә шушы артистларны гына беләләр. Иң беренче. Менә шуңа күрә акыллы кешеләр булса, менә безнең гаиләне саклап калырга булганнар, тырышканнар булды. Династия иттереп саклаган булырлар иде. Әзрәк башлар эшләсә, даже чисто коммерческий ход. Без җыелган идек. Исламия Хәлил Махмутов иде. Лилия белән мин, Ләйсән, бөтенебез артистлар 5 кеше бер театрда эшләдек. Полный династия рәхләндереп, пожалуйста. Барыр беләләр бит. Айрым безгә берәр теге действительно Ләйсән коммерческий ход ясап, айрым безгә берәр спектакль куеп була иде. Шунда тагын бер-ике кешене генә өстәп кирәк икән. Бу ни генә сүз генә түгел, чөнки билет кассаларына киләләр дә, Махмутовлар бүген уйныймы? Уйныйлармы дип менә кеше билет алар. Уйнамаган очракта да, уйныйлар дип билет саталар. Аннан килеп әйтәләр, ничә балда алдалап сатасыз ул билетларны. Без бит гомумән менә Исламия апаны, Хәлил абыйны анда балаларын карарга киләбез дип әйтәләр иде шуннан да. Анда бер бар иде ул.
Шуңа күрә менә ТНВ-га барыбер рәхмәтебез бар, чөнки алар безне менә Нурания апага бик зур рәхмәт. Безнең сценарийга риза булып, Хуплап. безне барыбызны да төшерделәр. Менә бер единственный җиребез бар. Спектакль булмады инде кызганычка каршы. Менә җыелу булмады театрда. Ничектер ясамадылар, куймадылар. Телефильм төшереп калдык. Хотя бы сериалда бергәләшеп менә уйнарга безнең Мөмкинлек булды. мөмкинлек булды һәм менә халыкка калды һәм халыкка бик җылы, якты хатирә булып калды инде. Аны бик яратып карыйлар. Аннан икенчесендә төшердек, анда тий булмады инде икенчесендә. Менә хәзер инде ничә ел бирле теге өченчесен язырга дип, төшерергә дип җөрибез, менә хәзер инде әни дә булмас. Хәзер бәлки булса да өченче кызганычка каршы китеп баралар. Менә кеше мәңгелек түгел, аны менә кайберләре аңламыйлар. Теге ярар, бу ел булмас әле, анарсын булыр, анарсын. Булмый ул. Беркем дә белми күпме яшәргә икән. Шуңа күрә кешене син хөрмәт итәсең икән, хәзер кадерләргә кирәк, хәзер яратырга кирәк. Аннары түгел. Исән чакта. Исән чакта. Әйе. Менә Ресми апа да әйткән иде, каршы иде дип, теге артист булуга. Соңыннан барып хупладымы бу эшне? Хупладымы дип, мин Ул хуплавы соңрак булды. 4 ел университетта укыдым бит инде. Аннан соң авылга кайттым да инде. Дәвен ул вакытта безнең авыр иде, әнинең әнисе. Университетта гына түгел, физмат. Это мәктәптә надо быть сумасшедшим, теге постоянныйлар. Лилия просто әйдә кирмисең диде дә, Лилия апа моңа уч итеп, Лилия апа тоже характер бит инде. Алар әни Лилия апа алар кәҗә елында туганнар. Аларның менә шушындый постоянно теге юк мин үземчә, юк мин үземчә. Әйе. Лилия апа типа мин керә алмыйммы? Мин каламмын, мин вообще физматка кереп, менә шулай. Ләкин физматка керсә дә аны бары күңелдә бит, аны үтереп булмый. Ул теге теләк, сәхнәгә чыгу теләге белән. Шуңа күрә инде аптырагач Лилия апа авылга кайтып, әбигә барып җылаган. Дәвенегә җыладым да мәйтәм, минем театральныйга барасым килми, дәвене әни җибәрми мәйтәм. Барасы килә. Килә дип инде, хәзер авылга әни кайтты да инде. Әни әйтә, дәвене әйтә инде. Кызым ди, син ди ничәп ди балаңны ди театральный училищега җибәрмисең ул ди. Мин ди үз гаиләмнән ди 2 баламны театрга җибәрдем ди. Берсе Рүзия апа, берсе әни бит инде. Мин авыл хатыны булсам да ди, син ди үзең ди шушы өлкәдә булып ди, балаңны җибәрәсең килми дип инде. Шуннан соң әни кайтты да, артистка буласың киләме ди, мәйтәм килә. Менә Илдар абыең былтыр җыйган нәрсә, группа җыйган булган. Былтыр алар 2нче курста укыйлар, әлбәттә хәзер уже 2нче курсны бетерәләр. Шигырыңны әзерлә, мәсәләңне әзерлә, прозаңны әзерлә. Андый-мондый Илдар абыең сине кабул итсә, шатса, мин синең артыңнан җырмыйм. Әйтмәсеннәр нарсың Исламия үз баласын шулай төртә театральныйга кертә икән дип. Шатса икән, ала икән, ул вакытта мин сиңа ризалыгымны бирәм. Юк икән, кызым бигайбәт диде инде. Шуннан соң чыннан да мин тиз шигырьләр өйрәнеп, прозалар өйрәнеп инде, мәсьәләләр өйрәнеп, Илдар абый янына киттем. Илдар абыйсының янына кайчан килеп була? Менә шулай давай кич белән кил. Дип инде, кич белән шул Камал театрына кеше залына кереп, ул мине үзегенә түгел юл, мин анда кемнәр барлыгын хәзер хәтерләмим, төгәл генә. Шул бер 4-5 артист белән бергә тыңлап, мине инде миннән этюдлар ясаттырып, мен ул этюдның булай тиз генә аңлатып бирде, менә шушындай әйбер була, миңа шулай итеп ясап бир, эшләп бир миңа шушы әйберне дигәч инде. Аннан соң шатты булса кирәк инде, ярар, давай менә берсе көнгә кил уже. Дәрескә кил дип чакырды. Син это же лик судьба твоя была. Син бит ул менә 4 ел кадәр азапланып җөреп. Это не ее судьба, это моя судьба. Юк, сез бит күрешмәгән булган булыр идегез. Ринатаны гләйтә. Кайдыр азап менә килеп, 2нче курска ләгеп, шушы Илдар абыйның курсына ләгеп. Это же не про оказывается. Мин дә 2нче курска килдем. Шушы 2нче курска, 1нче курсны кумадым мин. Но мен килдем 2нче курска сентябрь айында. Лилия килде 2нче курска февраль айында.
Сколько это февральда? Менә Шулай. шулай. Икенче курсның Ахырына- икенче яртысына. Ахырына килдем мин. Әйе. Уақытсыз, оказывается. Без бик тиз дуслаштык. Ну, Лилия белән. это, наверное, единственное, шушы, менә әйтәләр бит, артист балаларына җиңеле инде, теге, алар бар да, менә улай бирелә, теге, тәлинкәгә салып, ашарга да кирәкми, йоторга гына. Менә дөрестән алай итеп уйласаң, это, наверное, самое, вот, то, что могло повести, да? Шушы Илдар абый курсына февральдә ләгү. Калган әйберне, барыбер үз нең белән, хезмәтең белән генә, бөтен Җитеше була инде. Җитеше була, бөтен халык мәхәббәтен, менә кешегә танылу барыбер, менә әти-әнидән тормый икән ул. Шалтыратып, нитеп сезнең өчен сүз әйтеп. Юк, бер кашан да. Үзләр өчен сорамаганны үзегез барасыз, үзегез күренәсез, үзегез белән ничек бара, шулай бара. Вообще бер сүз дә әйтмибез дип кенә әйтәләр иде. Алар берсе коммунист, берсе Кызым бәлкем укып бетерерсең дип әйткән ул әйтәм. Әни тагын ел ярым мин бит анарсын картаеп бетәм. Мин инде театральный училищега килгәндә миңа булай да 21 яшь тулган инде ул вакытта. Бит инде булай да бөтен кеше җә 17-не, җә 9 классны, 8 классны бетереп килә бит инде. 14-15 яшьтәге балалар. Чөнки син акыллы. Син 11 классны или 10 классны бетердең, хәзер нәрсә? Ул вакытта 10 класс. 10 классны бетереп, нигә барып? Но мин олы идем инде. Мин шуннан да килгәндә бер менне безнең белән бергә укыган Райнур исемле егетебез бар инде, Света исемле кызыбыз. Хәзер Ни анда шәбит бар иде. Юк, җигереп килде дә, хәзер Светаны өстәл өстенә салды да кочаклый бу моны хәзер. Әстәгъфирулла мәйтәм. Нинди җиргә килеп эләктем мин? Нәрсә бу минем өчен 21 яшьтә? Алай итеп кочаклашуны өстәлгә сузып салып кочаклашуны минем өчен бик сәер тоелды инде. Сезнең Җәвит Шакиров бар иде, кстати, менә шушы курста. Булса инде ул бездән дә аларак, миннән дә аларак инде ул. Ул анда юк идеме? Ул вакытта юк ул. Ул как раз параллельно безнең белән ул әле институт культурада да укып бирде. Камал театрында эшли иде. Камал театрында эшләйде ул рабочий. Монтировщик булып. Шуңа күрә ул безнең дәресләргә бик алай йөрмәскә тырышты, мастерствога килә иде, шул сәхнә теленә килә иде, биюгә килә иде, калган дәресләргә тик танцор дигән. Ой, булак киләбез инде ярар. Белмим. Минме? Мин булай да тиз гашык булышам. Мин гизәк йолдызлыгында туган, шуңа күрә мин бер күрдә гашык булам. Урамда үзе барган хатын-кызга да гашык булам мин качаганда. Ах, нинди матур хатын-кыз дип. Ярый, син чит хатын кызлар турында сөйләмә, Юк. Ләпә турында сөйлә. Шуңа күрә ул яктан башта минең Исламия белән Хәлил Мәхмүтовның кызлары икән белмәдем дә. Без бик тиз дуслаштык. Ул фортепианода уйный, мин хорайда уйныйм. Без бер кызыбыз гармон тартып җибәрә, шулай итеп без маленький оркестр ясап, шунда үзебезнең группадашлар белән җырлашып, биешеп, рәхәтләнеп, шулай итеп бик якынайдык, бик дуслаштык, бик тату яшәйдек без. Яшәү урыны безнең бер тирәдә. Шуңа күрә без бергә укырга барып, бергә укудан кайта идек. Ничектер укудан кайтканда шулай өйдә беркем юк иде, әйтә. Җәйсәрә керәсең, мәйтәм керәм әйтә. Кердем, паразерим, фотографиялар, рәсемнәр, зур. Исламия Мәхмүтова, Хәлил Мәхмүтов. Мәйтәм мин буларны беләм. Мәйтәм бу. Безнең авылда киләләр иде, спектакль уйнарлар яратам, мәйтәм уйнаулар, мәйтәм шәп уйнарлар, мәйтәм вообще кумирларым минем нәрсә. Дивишин диде, мыек астына гына җылмаеп, көлеп карап тора. Синең дә кумирларың мәлләде, элеп Мәйтәм куйгансың. син мәйтәм куйгансың, мәйтәм син дә яратасың сайларны, яратам диде әйтәм, мин дә яратам аларны ди. Мин аларны яратмыйча булдырам, әти белән ни бит ул мин. Туктале мәйтәм. Мин беренче көндә шуннан соң шок хәлендә кайтып та киттем. Кайттым да мәйтәм, кая үрләсең син малай? Бу бит мәйтәм син үрлә торган җимеш түгел. Хәзер көлке әлбәттә, ул вакытта менә шулай иде. Ул вакытта не бик бурны, анда не все просто происходило. Шуннан соң үземне үзем җиңеп, мәйтәм все-таки просто кына түгел, мәйтәм ниндидер ярату хисе тугандыр, мәйтәм яратам мин сине. Эй малай, җирмәле бар. Апаң янында кайтып китәр дип, күп кайтарадыр ул мине. Соң минем өчен идеал ир хатыннан 5 яшькә олы булырга тиеш шикелле тоела иде. Монда мин наоборот анардан Яни белән әти шикелле инде, менә алар 5 яшь айырмаларын. Шуңа күрә теге әтиләрдән, әниләрдән күреп,
Минем иремдә үземнән олы булырга тиеш дип уйлый торган идем. Лилия апа бер фотография алып килде дә. Кара Ләйсән, кара менә монда ни. Менә бу җегет сиңа ничек ди? Миңа күрсәтә фотографияда. Мидем нормально мәйтәм. Нормально. Мидем күрсәтә. Ай бар инде анда дип күрсәтеп. Ансың хәтерләмәм. Мин зато хәтерлим аны. Булган инде, булган. Нормально деген демек. Прошел. Добро. Этот прошел. Мен Ләйсән белән без бик тиз куштык. Сразу. Братлар собан. Biz вообще ne bilen kısaca Renat bilen şunday tengel turu kileriz. Bizge вообще жеңіл эшләүе дә жеңіл, bir-birimizni шундай әйбәт Йорт аңлыйбыз. сүзен аңлап, дөрестән дә Бакчага килделәр. Ләйсән бакчага кунакка килде дә инде хәзер. Апа ди, что-то синең монда ди, нәрсә верандагыз бәләкәй прямо ди. урын кысан. Ни ди, икәү шәү түгел, икәү дә утырып булмыйш инде монда ди. Бетем ничексең? Ләйсәнең как раз самый җырлап җыри торган вакыты, әзрәк акчасы бар. Идәдем инде акча биреп торам, апа, давай верандагызны зугайтыйк әле ди. Бетем кит әле, синнән акча алып утырырга. Бетем минем ирем бар ич. Действительно, андан ничек менә 2 ай, 3 ай акча бирмәй торган вакытка туры килде ул менә шул хәлдә менә шул кыен кризис вакыты, әйе. Никти апа нәрсәсе кайтарырсың аннарсың ди, акчагыз булгач инде. Хәзер җары Ләйсән акча бирде, Ринат сразу менеп тә китте, такталарда күтәреп чыкты. Бер мен Ләйсән уже иртәнге якта килеп тә җиткән. Давай нәрсә эшлибез, нәрсә мин булышам. Короче, дың. Бер мен карасак верандада булды уже, зурайды веранда хәзер. Шуңа күрә менә андыйлар нәрсә моментлар бар менә, действительно бер нәрсә эшли башласалар да. Ләйсән, Ну, Ринатны менә жеңіл. Ринат белән ничек менә алар, менә әни дә шулай дигән, Ринат белән кая барсам, эшем уңган минем. Жеңіл аяклы, жеңіл аяклы дип, шуңа уңай рәхәт дип. Әйдәләр Ринат, нәрсәгә барып кайтыйк әле, минем эшләрем бар анда, тизне сиңа утырам да, барып кайтабыз, илтеп кайта әле мине дип инде. Ну, Ринат ул бит тыңлый торган кеше. Аңа менә, Ринат, әйдә менә моны. Әйдә менә булайрак кызык. Әйдә. Ул диге, "Юк, инде бармыйм, эшләсе килми" дип утырып торган кеше түгел. Бай берлән, "Әйдә, инде менә булайрак эш, әйдә булай." Юк, нәрсәгә кирәк? Менә Ринат ул менә җиңел. Әйдә булашырбыз. Давай. Әле үз фикерен әйдә менә, юк, менә әйдә булайрак. Менә булай уңайрак була, булай эшләсәк, менә монсы тизрәк тә була, аннан соң акча да күп китми дип. Ул һаман шушы әйбер төзегән вакытта шул акчага килеп торалар бит инде. Безнең биттеге без окладта утыргач, ни туда ни сюда китеп. Чөнки фантазия эшли, фантазия. Ул теге сәхнәдә генә түгел, ул фантазия бөтен җирдә булыша инде, тормышта да булыша. Менә акча җыймасы да күтәрелде, вә күптән түгел резидент фотоны интервью алган кеше. Эстелидә балалар студиясында мәсәлән нәймә Исламия апада нитмидеме, зарланмыйдымы, күпме эшләп. Юк. Яни ул мәсьәләдә гомумән зарланмый торган иде безнең. Әни ничектер Ул гомумән зарланырга яратмады. Әйе, ул бер кашанда акчабыз әз безнең нишәп эшләп йөрим инде мин монда дигән фикер белән гомумән яшәмәде. Пьесалар яза иде, аны куырга тырыша иде, менә ничектер Ул театрга гашыйк булган. Әйе, шуңа Менә аның менә бөтен тормышы, бөтен мөхите яшәеше шул ягын, әйе. Ул үзене театрсыз вообще Күз башка алдына да китер алмый ул вообще. Диге авырган вакытта да крейде. Иң беренче Ринат спектакль чыгарып ята. Кайбер артистлар Әйтеп бетерим театрга эшләре булмаса килмиләр. Исламия ханым 2 көнгә эше булмаса да 2 көнгә бер театрга кирип, әйләнеп, хәлләрен белеп чыга. Авырган вакытта да шулай. Нәрсә Ринат кирде дә инде, әни хәлләрен ничек дип инде. Ничек анда спектакльгә чыгамы? Буласың инде соң инде ул юкмы инде дип мискин уларны күрмичә калды әлбәттә. Әмма ләкин шул шаршын җирне чыгарган вакытта ничек соң башка режиссер белән эшләүе рәхәтме, җиңелме, Рәшид белән эшләгән шикеллеме, минем белән эшләгән шикеллеме дип чагыштырып сорый торган. Менә үзәгендә утыра иде инде. Менә даже авырган килеш без теге, әни хәлең ничек нәрсә? И все, и китә театр турында китә. Күзләре не ачыла, нинди дәрт, аны менә театрга да кергәч теге вроде, ой хәлем юк инде, мен дә баш авырта, җиреп тә булмый. Театрга керә кешеләр белән сөйләшә. Ул анда менә яшәү кеше ала иде менә театрда. Аны кеше Исламия апа нәмәсә ул ничектер, ул бит тем более артистка.
артистка неге кіші янда бет енді мына шармиңа деп жүрмей бет енді ол бары нешіктер өз-өзін қолға алайды да ол прям йылмайып кетеді нешіктір аусуланып кетеді yüzлері міне аның яшайышы ол міне бармы міне біздің нелер Яшәү еме аның шул театр иде. Ринат Тажиддиновлар, Әзгар Шакировлар, алар менә Әзгар Шакиров Камал театры там, Ринат Тажиддинов Камал театры. Менә бар шундый кешеләр, которые менә все театр, менә безнең яни шулай ук. Аңа бүтән бернәрсә дә менә юк, әлбәттә бүтән әйберләрне дә күрә иде ул, әлбәттә. Ләкин театр менә үзәгендә иде. Борчылды. Борчылды, бик борчылды. Алар бу бинаны Мәскәүгә, Кремльгә барып сорап кайткан кешеләр. Әти, ул, әне сабый. Мин хәзер точно бөтен кешеләрен хәтерләмим. Аны бер итергә, сорашырга кирәк әле. Бездә музейдагы кешеләр белән. Әне сабый түгел? Әне сабыйны әйттем. Марсель абый? Марсель абый, Гөлширә, самый такие Гөлширә бишәү менә алар бардылар шушы бинаны яуларга. Шуңа күрә әни гел әйтә килде, җәмәгать. Менә бу бинаны кадерен белегез. Без салкын клубларда уйнап йөрдек. Гел юлда булдык. Менә Аллага шөкер шушындый бинабыз бар. Шуңа күрә менә шушы бинаны ничек булса да башка театрларга бирмәскә, үзебездә калдырырга дип жан атып йөрде ул һәр вакыт шушы сүзне әйтеп. Без аны бик нәрсә авырлык белән алдык. Безгә эләгәсе түгел ул. Безне даже КГБларга ди алып кирип киттеләр ди. Сез кая барасыз, кая җыендыгыз, нәрсә? Бер кая бармыйсыз, все. Безгә ди запрет куелды уже ди. Минем дә ичмасам ди исемгә киткән иде нәрсә. Ди, все заслуженный Россияны алмыйм инде мин хәзер, все дип тижергән идем ди, но Аллага шөкер ансы да кире кайтты. Нәрсә кайтты, исеме кайтты Аллага шөкер, исемле булдым ди, ансына да ди. Жирмәгез диделәр, мен грубо әйтәм дә, жирмәгез. Бугызны тышып ашасагыз да, ул здание сезгә тәтемәс диделәр. Менә шушылай. Вообще жирмәгез диделәр. Да. Дип әйткән. Алар Мәскәүдә кирип, безгә бер җирдән керәбез, безне чыгаралар, ишектән, тәрәзәдән керәбез ди, тәрәзәдән әйтсәләр, ишектән менә шушылай җиргәннәр. Булар инде булсын дип җиргәннәр. Менә әнидә ул ни бар, конечно. Безнең әни бик акыллы кеше ул. Мен әйтәм, менә син әзрәк яшьрәк булсаң, синнән точно, ну не президент, но премьер. Яшьрәк булмаса түгел. Аның белеме булган булса, әзрәк, белемнәре булган, белеме булган булса, әни бит безнең ул шул мәктәп белеме белән генә яшәде. Театральныйны да бетермәде ул. Менә бер-ике институт бетергән булса, әни министр орында точно утыра. Премьер-министр булырлык. Аның логикасы, аның менә әзрәк иратлар шикелле уйлый, фикер йөртә ул менә шулай итеп әйе. Туктагыз, ашыкмагыз, итмәгез диде ул безгә. Ләкин именно вакытында менә бер сүз әйтә иде, и шушы сүз прям шапылдатып урында иде менә. Печать шикелле була яннарсын. Бөтен кеше, аха, әйе, шулай, на самом деле менә дип. Бар иде аның, бар, у него теге менә полководцыларның бар бит ниндидер стратегия, вот бар аның шушындай. Безнең әти менә ул теге туры гына бара торган булса, әни безнең ана умел лавировать. Менә. То есть ана була шунхалык акыллы хатыны юлчынан дәйме, теге менә яра бу юл белән барып булмый икән, значит, әзгенә бу якка китәргә кирәк дип инде. Гибкирак булырга кирәк икән дигән фикерне аңлады ул. Әйе, дөрес стратегия. Юк, менә шушы сүгенә торган, например, сүгенә торган түгел, теге менә талашасы килә бит инде. Так, ул монда әйтми аны. Ләкин вакыты килеп җитә икән дә, менә именно самый ишушында менә шушы фикерен әйтеп куя ул сала. И кеше уже даже мык итеп кала, әйтергә ни юк, даже аргументлар юк аның. Менә шуның хәтле, ну менә безгә наконец-то килә башлады инде ул, наверное, да. Кошамса килә. Короче, аның 10% безгә килә башлады наконец-то, менә без 45 яшькә җитә башлагач. Теге талашканда дәшми калу дигән әйбер дә булган. Юк, бар. Но ул беләк менә монда стоит менә монда талашырга или не стоит? Вот этот человек стоит, чтобы ему сейчас вот так энергияны это сарф итәргә или кирәкми? И шуңа күрә менә именно ниде. Менә иногда була бит, менә кеше сиңа ниндидер
Обидные, господи, вообще мне сейчас больше шлемеминем. Обидные как? Үпкелете торган сүзләр вдруг әйтә башлыйлар. Менә ни с того ни с сего, и теге оптырап каласың да, и әйтә алмыйсың бер сүздә. Әни менә булай кесәсеннән шалт иттереп чыгара иде ул. Менә исе вдруг син наным, алай әйтмә әле. Менә син теге юлы менә шушылай, и кешенең авызын шәйпи. Аргументлар белән аларны. Без теге, менә шусын, менә әйтәсе калган. Юк, без теге уйлап җырып, өйгә кайтып, аннан соң гына шәп җавап бирмәдем икән мин дип уйлыйсың. Әни алай дип утырмый ул. Сразу наным, үз урыныңны бел әле син башта. И вот это. Что. Алай сөйләмәйді, оны білесің, вақыт узгач, ул барыбер теге, һәрбер кеше үзендә менә саклап бара бит инде. Вақыт узгач, менә бер нәрсә сөйләгәндә килеп чыга иде инде ул. Менә шулай булган, менә менә сразу әйтмәйді ул бер кашын. Әйтми калдым, мин аны әйтми калмыйм әле. Мен потом әйтәчәкмен дип менә шушылай менә. Монсында эндәшмәдем, Үзен кешегә бирмейді, в обиду не давала инде никогда. Нет, мен әйтәм ди, ничек мин әле хәзер әллә кемнәр миңа монда килеп җилкәмә утыртатын кеше түгел иде ул. Акыллы, менә акыллы. Кирәк булганда җаныкаем, кирәк булмаган. Сезгә дә шундый идеме? Әйтәйдем, сезгә усал идем, Аның юк. Булгандыр ул, теге без теге уже, мин үзем турында әйтәм, мен бит инде бар тыңгысыз, мен тоже стрелец. Теге булгалы иде, бер теге. Мин иногда даже проверял уже, когда теге яшүсмер, уже баша аңлый торган әйтәм, кеше бу миңа әйтми икән дип. Мин нәрсәдер эшлидем. Этлек түгел инде барыбер. Вот, например, 5 ел элек мин менә эшләсәм, точно миңа эләгә иде инде. Монда карап торам, әйтәм, бу әйтми. Или была эшләп карым икән, теге нащупываешь вот эту грань, и ба шалт иттереп, короче говоря. Юк, кыйнамайды инде, юк, алай. Кыйнаган хәтерләмим. Әйтергә могла, конечно. Аның ни бар иде? Күз карашы. Менә булай күзен акайта да. И больше ничего не надо, все уже. Совсем уже сиңа китергә. Аңладым. Да, Юк, ансы дөрес. Артистларга да шулай карайды. Әнинең күзе теге акая башласа инде все уже каршы дәшергә ярамый дигән. Үзләрен менә ниндидер нигә алып китәләр икән, теге дөрес фикер булмаумы или наглость какая-то, менә шушыларына карайды, теге менә все. Уже кеше дәшмәйде. Кишле ул кишле, менә әни кишле. Безнең әти более теге спокойно, менә Лилияпаның күбрәк әтинеке дә бар инде ул. Әтинең анасын кызып китә торган вакыты бар. Безнең әнинең ул теге энергетикасы. Мишер, вот она настоящая мишер, она мощная была действительно. Энергетикасы да мощная иде аның, ул гомумән көчле хатын, әйтәм шуны, министрлар урында утыра торган хатын. Аннан аны яраталар иде. Аның менә теге, я не знаю, конечно, менә ул вакытта кичкенә булган, иратлар ничек карагандыр, я не знаю, да? Но шулык иратлар дуслар булып, ничектер дусларча, не только теге хатын кызга, ул хатын кыз буларак бик матур булган инде, потому что менә бөтен апалар, әбиләр менә без киләбез теге концертлар белән, спектакльләр белән килсәләр, без спектакльләр белән шулык нине, ой, карадык нигезне, шундый яратабыз инде, уйнан. Ой, Исламия шундый шибәр. Менә яшь чактан инде шибәр булган дип, короче, менә сезнең әнигез шуның хәтле матур иде дип сөйләр бөтен халык. Яни дә, чөнки не только матурлык, у нее обаяние, и кешегә булган теге менә мөлаимлек, менә ничектер була бит, тәсе килә кайбер кешенә дә, менә минемчә безнең әни менә шушындый булгандыр. Аны була килеп куллар белән тотырга яхшысынмаганнар, но менә була карап утырганнардыр. Чөнки менә әни сөйли Свердловский да, ниндидер там спектакль, ниндидер гостиница яшәгәннәр инде. И Рыбниковның матур шагы дигәндә, и бер гостиницада яшәгәннәр, оказывается. И хәзер Рыбников истән сикереп, что-то җырлап төшә, әни менеп бара. Хәзер сикереп барды. Аска төшә дә
Борылып, менә улай текелеп карап басып торды ди. Ну, дөрестән дә безнең әни шибәр хатын булган. Менә аның зәңгәр күзләре, аның ниләре тавышы, ул җырлый башлагач инде менә совсем теге Аллага шөкер, менә Ходай аңа барсын да биргән, барсын да менә шулай туплаган, ул аннан йолдыз ясаган. Артистка булырлык бөтен мөмкинлекләре дә бар янинең. Артистка булырлык. Абай янисы да бар, шуннан да җыр сәләте дә бар, онсы бабайдан күчкән инде безнең. Хиятулла бабайдан. Бик тора. Менә әлемне кая барса да иң беренче спектакль уйный башлар алдыннан инде әни әле сәхнәгә чыгып басагын әле сүз дә әйтми, уже кул чаба башлыйлар әнигә. Әле бер сүз әйтмәде, чыкты гына, дип кенә чыкты, уже кул чабалар әнигә. Чөнки аны яраталар. Аны шуннан да халык бик яратты. Кем кисә дә, безнең исламиябез килгән бит, каралы син моны, шунда хәтле килгән бит, менә тере исламияны күрер көнебез дә бар икән, дип тотып карыйк әле, дип әйтәләр ишеннән дә. Менә беләсең, без бәхетле нәрсә белән, менә шушы әнигә булган мәхәббәт безгә дә, менә аның яртысы безгә күчә. Это как шлейфом. Вот она идет, вот такая звезда, идет от нее вот волна такая, да? И вообще әнинең кул аяклары тоже бик җиңел. Менә әни кая булганы бар, шулык Садриев театрында ачканда әни булышты. Аңа бик күп эшләргә дә кирәк. Менә булып кына тор менә шушы урында. Менә шушы булган урында кешегә әйткән шикелле менә благословение бирәләр бит. Менә ниндидер нур балкып тора иде. Менә әни бар икән, әни әйтә, Ринат белән мин барам, минем юлларым уңа. Әнине менә шул өстерәп йөриләр иде, менә как удача, теге подкова шикелле, менә өстерәп. Исламия пәйдә барыйк әле, син булсаң, менә безнең булай әйбәт булачак. Кил инде, пожалуйста, дип менә шул бөтен җиргә чакыралар иде. Менә әнидә Кунак итеп кенә чакыралар, кунак итеп кенә. Менә Ходайдан биргән благословение, нәрсә ул? Менә Ходай биргән инде аңа, нәрсәдер менә шушындай әйберне биргән. Шо безнең әни менә шушындай. Да. Аның менә шушыны ул җиргә шуның өчен килгән. Теге сөйләр бит анекдот Зыкинага теге. Ты не пой, ты ходи, ты туда, ходи сюда. Менә әни дә шулай, короче. Валлахи менә шулай. Исламия пасен кисәң, безнең эшләребез уңа, без син эшли алмаган эшләребезне дә эшләп кайтабыз без дип әйтәләр. Шуннан да менә әйбер утырткан вакытта да каян булса да әни гөлләр ярата иде инде безнең. Гөлләр урлап кайта, әни әйтәм, туйдырдың бу гөлләрен белән кая гастрольгә кая барсак та гөлне урлый да кайтырып, бер нәрсәгә сез гөлләр яратмыйсыз, яратам әйтәм әни мин. Ну мин моны хәле кая үрчетеп бетерәсең соң аны әйтәм, яра алып кайта да инде суга гына тыгып куя, тамыр җибәрә малай. Менә нәрсә төртсә дә шушы әйбер китә. Теге ничек диләр әле, кипкән таякны утыртсаң да тамыр алыр дәрәҗәсенә җиткезә ул. Менә валлахи менә шулай. Теге без инде әни белән соңгы араларда икәүләшеп март аенда помидорлар утыртаек инде. Кая? Беренче помидорны үзем, нәрсә ырлыгын үзем салыйм әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Калганын үзең төртеп бетерсәң дә җарыяннарсың, күзем күрми. Дие. Әни каяндыр алган гөлләр. Аның кыйфәтләре ямсыз, прям шундый ямсыз. Мәйтәм, менә нәрсәгә алдың инде, мәйтәм, вообще шундый ямсыз. Китте, монда палочка, монда әллә нәрсә җинди. Бер мәнне килсәм, чәчәк аттылар, менә шушы палочкалар. Шундый матур, кичкене вообще күргәнем юк мен анда гөлләрне. Шушы ямсыз әйберләр, шу гөлләргә нитеп ан кайберләре чәчәкләре шундый матур. Менә әни һәрбер менә әйтәм, асылын күрә белә, матурлыгын күрә белә. Һәм менә шушы шуңа күрә дә менә безнең әрни безнең менә күңелләребез шуның хәтле зур артистка булган, менә шушы театр кызганычка каршы дәрәҗәсен күтәрә алмадылар. Кызганычка каршы. Саклап кына тырып кына булмый, аны күтәрергә кирәк. Шул әтине, әнине, гомумән династияны күтәрергә булырга ниләре мөмкинчелекләре бар иде, ләкин халык яратты. Ләкин Лилияпа дөрес әйтте сүзне. Ул халык ярату белән генә. Менә кайсысы әйбәтрәк, бер көннәр Ринат белән шулай кайткач сөйләштек тә инде. Теге
мине таяну ноктасына чакырганнар. Шушында инде алып баручы да шушы сүзне әйтте. Әмма ләкин ди бит аны халык ярата ди. Әйем әйтәм. Кайсысы әйбәтрәксең? Халык яраткан Исламия Махмутовамы или халык артисткасы Исламия Махмутовамы? Менә ансы кайсырак әйбәтрәк яңгырый. Ансында әйтергә кирәк. Артист кешегә андый безнең дәүләт тарафыннан андый әйбер куелган икән, исемнәр бирү. Димәк, ул кеше ул исемгә менергә тиеш. Булайда акчасы юк бит. Театрда эшли торган артистларның акчасы гомер-гомергә бик әс. Кызганычка каршы артистлар, водительләр булып эшли, плитка сала, менә хәзерге заманда. Ярар инде хәзер менә банкетлар алып бар. Разве андый менә әгәр дә ул йылдыз икән, ул разве плитка салырга тиеш, ул разве шофер булырга тиеш? Булай да бит инде хөкүмәт аларга акча бирми. Бер единственный әйбер бар, шул звание. Шушында да жәлләп, шушында да кысып утыруларын, менә шуны мин аңламыйм һәм гафу итмим. Ул теге Америкада аңлашыла, анда андый исемнәр юк. Бар икән Сталлоне, ул Сталлоне булып кына тора. Американың халык артисты дигән исем юк. Исеме юк. Бездә андый әйбер бирелергә тиеш икән, димәк, ул бирелергә тиеш. Ул алай гына калырга тиеш түгел. Бездә башкача куелган. Вот. Ул бит инде әйтәсез шундай зарлан шәйри диде. Хәлил апай киткәч үзгәрдеме ул сөйләшми торды. Үзгәрде ни. Аңа бик авыр булды. Ну, ул бит, беләсең, безнең бит әти ярты ел парализованный булды. Ул бит әни аны карап җирде. Аны бит ул күтәрә алмый иде. Аны күтәрергә кирәк иде. Утыртырга, бастырга, ятырга. Коляскадан нигә анда бик күп көч, күп хәл китте аның. Менә сез күз алдыгызга китерегез, әйме? Күкәйнең сарысы булып, гомер буе күкәйнең сарысы булып яшәгән кеше бер мәнне ипинең бәясен күпме икән белә башлый. Аңынча ул ипинең бәясен дә белми торган, квартирага күпме түләгәнен дә белми иде. Күкәйнең сарысы булып яшәде яни безнең. Һәм Аның агы Хәлил апайды бе? чөнки Агыда тышыда. Тышыда Шулай булырга тиеш тә һәм кияүгә чыккач шулай булырга тиеш ул. Ир кеше шулай сине саклап, хөрмәт итеп яшәргә тиеш. Дип уйлыйм мин. Обеспечивать. Обеспечивать бәя. Яни шуңа күрә ул квартирага күпме түләгәнен дә белмәде әйтәм ич. юк, ул акчасын биргәндер ул. Просто именно менә сөтнең бәясен белмәде ул акчасын. Чөнки әти юк кайта иде. Алар чөнки аларның аерым түгел иде акча менә. Например, акчаны сөйләр икән, аларның шул бер касса шуннан китә иде. Ну, пенсиясын әти бирмәйди инде. Юк, Шуннан түләйди ул менә бөтен әйберне шуннан түләйди ул әти. Шуңа күрә әни белмәде аны. Һәм бер мәнне менә бу күкәй ватылады һәм сары агып төшә башлый. Менә сез күз алдыгызга китерегез хатын кызның халәтен, әйме? Бөтен тормыш бер көндә җимерелеп төшә. Нинди авырлык төшә ул хатынга. Помимо всего, әле ул артист кеше дә бит сәхнәгә дә чыгасы бар. Шушы авыру ирне дә әллә исән калды, әллә юк, без аны анда тоже авыр, бик авыр вакыт иде. Минем кичкенә бала, ярты ел. Или күпме, вообще, опять-таки шушындый вакытка туры килде барса да нишәптер. Әтине карарга Лилепа килде, мин бер атна бала карыйм анарсын. Миңа авыр, потому что минем баланы үзем генә карыйм, бүтән бер кеше юк. Обычно бит әбиләр, апалар, монда мин беркем дә юк. Ирем иртә таңнан көнгә хәтле эшли. Мин көнне буе, минем икенче бала вообще бик ни булды. Кисез болезненный, то бу җире авырда, то аллергия, то еще что-то. Янарсын булар әни белән Лилепа әтине карыйлар. Анарсын воскресенье мин киләм карарга. Анарсын опять-таки менә шушы вакыт ниндидер шундай авыр ни. Әнигә авыр иде аңа. Шуннан да ул менә физик яктан да бик авыр. Минем бөтен көчемне, минем бөтен әни ул вакытта как раз тагын бер пьеса яза башлаган иде. Әти турында иде инде ул. Алар бит әтиләр сугыш вакытында бабай безнең Вербовкага киткән
вербоваться итә дә инде, булар Финляндиягә китергә тиеш булалар. Нидәдер бер төркем кешеләр шушы авылдан китергә тиеш булалар Финляндиягә да, анда яшиләр. Һәм менә аннан ничек газап теге сугыш башланган вакытта ничек алар Финляндиядән газапланып кешкә буларның кайта торган вагоннарына бомба төшә. Әби ике баласын да югалта. Аларның аннан үзләренең кырыгына Iş balaylandı. Эш бала улай Зур кызын янда каланың, әтегеләр югалалар. Ике баласы югала, короче, ике малай инде. Һәм шушында бер хатын кайтып әйтә, сезнең кызыгыз үлде ди, әбиләргә кайтып әйтәләр инде. Сезнең кызыгыз үлде, кызыгыз да үлде, балаларыгыз да үлде. Менә кырыгын укыгыз инде сез нәрсә? Кырыгы дигән көненә әби баласы белән кайтып төшә өенә. Кызы белән. Кызына өйләренә кайтып төшәләр. Әтине һәм кемне Фәрит абыйны әле ул әби 2 ел узганнан соң детдомнан барып эзләп таба. Менә 2 ел эзли ул аларны. Барыбер дә ни ишракта теге таба алмыйм инде, үлделәр инде, дигәчтә барып эзли. Һәрбер детдомга барып шайтып эзләп. Кстати, безнең әби тоже стрелец. Шуңа күрә тапкандыр инде, белмим. Һәм менә шушындый пьеса язарга теләгән иде әни. Әти турында инде. Шушындай пьеса язмакчы иде ул. Һәм әтигез ди, менә минем дип бөтен булган илһамымны алып китте үзе белән диде аннан соң. Юк ди, яза алмыйм ди. Менә яза алмыйм ди. Бер көнне ди чыгардым ди, бөтен язган әйберләрне дә укып карадым ди. Вроде ди ни диде, җөмләләрдә туа ди, итә ди, язып карыйм да, бер-ике җөмлә язам да ди, бөтен яза алмыйм ди. Бөтен илһамымны алып китте атагыз ди, менә ди. Юк ди. Бармы ди, илһамым юк ди. Менә әнигә мин әлбәттә рәхмәтлемен, ул менә 3 пьеса язды. Өчесендә дә менә мин уйнаган персонажлар миңа атап язылган иде алар, бөтенесе дә. Рәхмәт әни, менә шулай үзенең пьесалар белән без аларны 12-шәр, 13-шәр ел уйнадык, кайберләрен 14 елда булды әле. Кайберне яңадан үзенең 75 яшенә, менә хәзер син бит минем бер генәмне яңадан бик күп тамашачылар килеп, кассадан сорагач, инде сезнең син бит минем бер генәм спектакльгыз барамы әле, юкмы, карар идек дип. Әни инде шулай бик сорагач, яңадан менә былтыр үзенең 75 яшенә шушы пьесаны яңадан сәхнәләштерде. Анда әлбәттә хәзер яшьләр уйный. Без инде анда кыз белән егет булып сикереп йөрсәк инде, Харинат шул героиняның ирен уйный, мин инде егетнең теге сукырайган егетнең әнисен уйныйм хәзер. Кеше сүз әйтәйдеме, менә режиссер әнигез бит инде шуңа роль бирә дип әйтмиде сезгә? Бирмейді. Үзе ул менә Кеше сөйләр, мин ни булгач, менә сөйләр. Режиссер булып торды ул. Режиссер кызы уфан. Сиңа роль бирсәм, миңа Исламия кызына роль бирә дип әйтәчәкләр дип бирмәде. Кызганычка каршы. Менә бирәсе калган икән. Менә хәзер килде заманнар. Диде ул аны. Кызына да бирәләр, хатыннарына да бирәләр, кешедән дә итеп тормыйлар. Спектакль сайында бирәләр, исләре дә китми. Ләкин безнең әни шуның хәтле справедливый да дөреслекне ярата иде. Кызым, менә бу спектакльдә уйнадың, хәзер әзрәк туктап тор, менә башкаларда уйнасын. Әле миңа биргәндә дә беренче состав итеп бирмәйде ул аны, икенче состав итеп бирә торган иде. Лилия апа бик таныклы үзе бәреп чыга иде ул. Анда менә күренеп тора барбер нәрсә дисәләр дә, теге, ой, артист кызы ярар инде, ни? Ярар, ничек булса да уйнар инде. Алай түгел. Менә безнең әнидә шуның хәтле күп талант булган ул. Менә шушы 50% Лилия апага ләгеп тә, менә бөтен театрда хәзерге вакытта безнең Лилия апа йөзек кашы, менә хатын-кызлар арасында. Йөрәк. Чөнки дөресе шул. Мин бит инде барыбер, мин мактана торган кеше түгел, теге миңа ошый икән, мин әйтәм, ошамый икән, мин ошамый дип кенә әйтәм. Лилия апа, синең, извини меня, возрастной категорияда, юганда, кем бар анда? Әйтеп тормыйм инде фамилияларын. Юганда, юк. Без анда җидәү. Юк, менә шушы 7 кешедән юганда. Анда әле сезнең артында, теге яшьләрдә дә
Ул или бар ул, или юк. Менә әнидә бар ул. Әнидән күчкән сиңа. Шуңа күрә аяк терәп рәхәтләнеп Безгә эшләргә. әлбәттә әнинең сәләте бик эс күчкән. Күбрәк күчсә әйбәтрәк булган булыр бәлкем, но барыбер. Әни безнең гомумән бик талантлы кеше иде, бик талантлы. Әйе, без аны белгәнбез. Ул бит үләм дип яшәмәде. Авырган вакытта да ул бер кашанда мин авырыйм дип гел әйтә килде, ул менә больницага ятса да, минем бу больницада ята дип әйтмәгез. Нәрсә? Кая ятасың син? Просто нәрсә обследованиега кирде дип әйтегез. Мине больницада ята. Нәрсә булды соң миңа? Нәрсә нишәпсең мин менә шулай Каман треллымсың, нишәп каман даруларда Нигә шәмәт. болай озакка китте соң бу диде ул. Чөнки дарулар менә кай вакыт эчә иде, аңа әйбәт булып китә иде. Менә елмаеп, нидә яши башлый иде. Кай вакыт. Ләкин аннан соң, ну, аны бер шәтеп табылмый. Системалар алгач, рәтләнеп китә, янса дөрес, әзрәк теге битләре алсуланып китеп, ничек менә хәле барлыкка килә иде аның. Гомумән, булай алганда инде Юк инде, юк. юк инде, юк. Шул 2 айдан, 2 атнадан 2 атнага киреп ята торган булгач инде ул. Без больницага баргач, безгә әйттеләр инде. Без белә идек инде барыбер. Ул беләсең, ул әлбәттә сизенгәндер инде, әлбәттә. Ләкин безгә бер кайчан да әйтмәде ул, бер кайчан да әйтмәде. Без аңа бит аны белештер, нәрсә без аны аңа белдермәскә тырыштык. Менә врачка кирәйдек без әйме. Тегендә укый башлыйлар да инде кычкырып укый башлый да теге, ага, у вас вот это дия башлагач, мин инде врачка карыйм да. Дип ишарә ясый торган имгел. Оларның хотя медицинский ниләр анда аңлашылмый әле, бездә аңламый дигән, пока безгә кешечә нормаль теге аңлатма. Теге әни интернет белән пользоваться итсә дә, анда теге формула белән язалар бит инде аны. Шушындай авыру дип инде. Шушынны язган очракта да, әни интернет белән пользоваться итсә дә, аны аннан эзләп утырмады ул аны. Без әйткән сүзгә генә ышанып барды. Әни барса да рәтләнер дия торган идек. Әни ни өчен менә бу больницага салдыгысың сез мине дип сорый иде ул. Чөнки монда әни врачлар әйбәтрәк, монда аппаратура әйбәтрәк. Нәрсә дип шулай дип әйтә торган идек без. Соңгы арада бәлкем ул аны әлбәттә сизенгәндер, белгән. Юк, бер сөйләшкәндә әйтә иде, кирәкми әйтмәгез. Юк, безгә әйтеп торамыш, менә безгә сиздермәде ул. Кирәкми әйтеп тормагыз, рас менә мондай ни булгач, теге система булгач, дип бер нитте ул бик. Ну миңа әйткәне булмады. Миңа да әйткәне булмады. Мин аны әйтмим. Ул авырта иде инде. Юк, ул менә Сызланайды, соңгы шул 2-3 атнасын итте инде ул менә анда авырта. Печень, этот цирроз печени. Авыр. Менә болай китерләр дип мин ни әти турында уйламый. Менә ниләр карыйсың бит картинкалар, теге картайып беткән әби, бабай, нәрсә матри иттереп торалар. 80-ннән узган, көйләшеп утыра. Нишәптер менә шулай дип күз алдымыздан китерә идек инде. Безнең әти бик авыр китте инде, җанкаем, азапланып. Менә әни шулай китерди вообще. Ә? 7 ай әти авырып ятты. Әнинем менә февральдә авырый башлады ул. Ну, февральдә анда үпкә дип уйладылар. Юк, ну, юк, алай булса да барып җиткереп җири, авырый инде. Февраль, март, апрель, май. Узак авырды, 2 ай авырды ул, рәтлән алмады. Нишәп алай икән, оказывается, просто уже все уже болезнь. 10 ай булган икән. Да. Ну, аны лучше язмаска, наверное, потому что кеше булай да белән. Честно говоря, и так все знают. Все подходят там, этот. Юк, ул
Бар иде аның бір Миңа васияты. васиятын Менә әйтмә. бір васияты бар иде, но мен бар иде. Просто мен хәзер сөйләмим, но аның бар иде. Һәм шушы васиятны ул үзе нитте. Ул васиятта түгел. Одно желание у него было очень большое, сильное. И она сделала это все-таки. Вот она как будто уже предчувствовала, что все. Кішні шақырттырып, давай інім бұл шалі меңа дейіп, бір все-таки то, что хотела. И потом он как-то тынычланды. Так что, ну біздің міне әйтейін әлі. Васият деп айтып болмайды, васияттар Тілегі жоқ. Васият етіп бір қашында айтмады, но Тілек, зұр тілегі аның, который міне ерегінде отыра тұрған бір тілегі бар. Запретларын һәр вакыт беріп барды, алай итә күрмәгез, булай итмәгез, кеше алдында йөзегез чиста булсын, матур булсын, сәхнәгә чыгасыз икән, балкып чыгыгыз дип һәр вакыт өйрәтә килде, бирә килде, алай итеп васият итеп. Лилия апа әйтте бит әле интернет теге телефон дип, менә безнең әни Біздің әти вообще не шарил в аппаратуре вообще никак. Біздің әне видеолар, міне бір вақыт бар еді, видеоплеерлар, видеомагнитофонлар келіп, инструкцияны ашып, так, мені міне бұл передача надо. Әти вообще білмейді. Міне әне оқып, настраивать етіп, передача бара, тайминг қойып, тайминг срабатывал, передача записывалась. Біздің әне до такой степени даже машинаға ғана, рульға ғана отырмадым деген не бар еді. Бүтін интернетні білді ол, бүтін инстаграмға yazылды, бүтін ВК-ға, бүтін жерде бар еді ол. Әти біздің телефон, вообще, неше балмайсың сен ол телефонына? Нәрсеге, мен білмеймін неше аны басырға. Неше білмейсің, мына шушында не бар бетіңді аның? Неше басмайсың? Әй, білмеймін аны. Сен с высшим образованием деп әти, кстати, білкелейді. Сен исламия, сенің бит даже высшее образование, қая тығыласың сен дегенде. Әне, мына шаша высшее образование білен телефонда да кнопкасын таба алмайсың бит сен деп көрсің. Но олар бит қызық яшадылар. Олар мына итальянская семья. Постоянно что табар. Бізде гіл қонақлар шақ. Давайте на позитивной ноте закончим. Бізде гіл кіші бар еді. Міне олар біз кімі жақ қонақайларды озапланып жүрділер жерлі қайталар. Келе қонақлар, үстәлләр, бүтін әйбір нәрсе бар. Барсы да шыған еге. Или, әнеге бөлек етелер, например, банка с икрой. Шығармаған шырақта да Лилия апа шығайды. Әне сен бірә қалдырғансың, бірә шуны үсті. Қара экраны, ей қызым, қалған екен шул дейіп. Кішілер көп еді. Міне әне янда кіші көп болды ғымыр бойына. Ғымыр бойы бәйрәм ете білейді ол, кішіні сыйлы білейді. Кіші рахатланып, енді көңілләрін көтәріп, мына шулай яңа еллар, ул бірінші майлар, бүтін бейрәнер, ноябрьмі, нәрсәмі, мына шулай шаулап, гүрлеп яшадылар алар. Кино бар еді бит әлі, теге нешек жылы жилер. Бұлғарның жылы жилері мүсің әлі, оны көрсетмеділер дәке. Оны түсірділер. Оны видачым, оны монтировали, Мәскәүдә күрсәттеләр. Әти төшкән серияны Мәскәүдә күрсәттеләр. Бұлғарның жылы жилері деп аталамысың енді, мен шундай кино бар ей шынында. Шуны түсірділер де, онда әти білен бір түрік киноартисті түшкән енді. Һәм ол Қазанға мұнда қонаққа келген мен ешкір енді проездым болған ма, шушында әти енді шақыртып, давай бізде қонасың деп енді алып қайтты. Қазір Лейсен белән сузылып жатты. Қазір енді тегелер бит енді кухняда отыралар, үш бөлмәле квартира. Бір мәнне сағат 12-дә нәрсә икән бу дибез. Тавыш китте. Лейсен белән җигеп чыктык. Нәрсә булды икән? Әллә 15 минут шайтып шушы нәрсә төрек артисты җырлап утырды, короче. Төнге сәгать 12-дә
Ошайтып, действительно, ол теге түрік артисті болсын, ол өзбек артистлары болсын, міне бүтін артистлар, нинди артистлар Ауылдан бар. келген нейлерін вообще туғандар или олар қойшандар Туған болмаған кішілерде қонып яталар. бұзылшылар Исламия келеді. сіз біздің олға келген неге спектакльлерға сізді қонып шығиға әлі деп келелері, әтейін Исламия сені жиын 99 жылдар яратайын дейім, мүскінкейім деген. Бір күні бізде Ғалия есімлі бір апа бар еді енді, ол действительно ол шондай теге әнеге мүккебен кетіп енді, міне, сен ағын алып келдім. Бұл әзірек нереген, Сейіррек апай дейін ол әйе. Кішкенегіне. Сенегіне яратам, міне сен ағын алып келдім, міне Махмұт абыны яратым, ол нешептір Хәліл демейлер яны, теге Махмұтов болғаш, Махмұт абы деялері. Махмұт абыға келмедім, оны яратым. Міне бұлай яулыққа түттірген нәрседір, мәшілай. Әйе. Что-то не конфет, что-то не мәрсе, вот, не знаю, это в кино надо снимать, на самом деле. Әйе, қазір, әне айтайкен, міне қазір Махмұт абыйын қойта, сен бар шығып кет, яратмай, ол шет кішіп келген кішілеріне яратмай деп енді, қазір бұл Ғали апаны шығарып бара екен енді. Ишікні ашып, бір мәні ишікні аштым ғына дей, Хәлил басып тұрады. Қазір де Ғалияны көрді, Махмұт абыйын қойта, бар шығып кет деп шығарам, енді мен мұндай. Әті көрді, Ғалия келген, әйде кірейді, нешеп шығып кетіп барасың, мен қойқаш қана шығып кетесің, әйде давай бірге ішеміз. Әне айтам, шығарып жібермек сейіп, сендей қарады кірді, яңадан де алып кіріп кетті. Алар шынан да сондай гостеприимныйлар еді. Қуынып кетелер, шу Ғали апа 2 күн яшайды, мұнша нелер, ванналар кіріп, короче, біздегі кішейді. Кішілейді, машалла. Міне тілегі болса бек. Бек темді, но ғымымен әти пішірсе тәмдірек пішірейді. Мәне барып пироклар Чөнки ул продуктларын жәлләмейді. Күбрәк итне салам. Ирак кіші шулай бит теге шамасын білмейше, күбрәк итіп. Түрлі әйбірлер үстерге яратай әти, түрлі міне продуктлар шайтырып. Қызық болды енді. Қызық, Аллаға шүкір міне. Аллаға шүкір қызық яшадық енді. Не было, нет. 2 артисттан қоя скучно болсын енді. Плюс еще итальянская семья, не забывайте, это туда все входит. Ну, была Тарганеда, потому что они, алар бит икisi de характер. Икисinde характер. Әти бит инде ират буларак, әни ул теге мишер буларак. Берлешелер иде, аларның бар иде. Но барыбер теге не нәрсә Хәлил дип, барыбер алар бер-берсенә шундый. Әти барып беренче килә иде. Карчык Şey yasadım. Әни белән шыгылда şey ясадым, әйдә şey ясасыңмы? Әни, яса. Ну барыбер менә кеше янында аларны нишә бала яратып калган. Ни Исламия, Хәлил дип менә шу бер-берсенә менә шу матур иттереп карап менә даже бөтен менә күп фотографиялар калды. Алар ничектер елмаеп, бер-берсенә карап менә шу бик күп андый фотографиялар. Тагын бер қызық моментыңна сөйлеме әлі. Қазір бұлар барғандар спектакльлерға. Әти енді қырқазарын жырларға сұрағандар енді әнеден. Әне жырлағанда енді әти енді тұтқанда қырқазылар артында бет енді әти Маликны ойнай, әне Ясминаны ойнай. Сушында енді әти текстін дашы алып кеткен. Тұқталы қаршық. Ешлеп сен шындай матур бітін кіші елмайып отырған уақытта шындай мың сөз жырладың деп кеткен енді. Әне енді мұны аңлап алғанда, сен мен башқа кей білмейм бет деген енді. Білмәсең де сен мұндай жырларға тиіш түгілең. Мұндай нәрседе, мәжілісте деген енді. Дегенде қожалар аптырап қалғандар, тоқта енді Хәлил абай, біз бет енді өзіміз сұрадық, жара жырлаған екен, жара башқасын жырлар, жара енді өпкелемейді деп әтені тынышландыралар екен шайтып. Yok, no anda әти бұлағын әйтмеген, ол бит анда бик қырыс кіші. Қаралы, нешеп мүлі тауышларын өзгертіп шыңа көре қорқтылар бит алар. Ну, мен аны емшақ айттым енді, әтенен десен қырысырақ айткен болған енді, теге міне именно спектакльда ойнаған шекілді енді. Жара енді Хәлил абай. Ілішін екен білмеген, ол бит енді Ясмина deyip үндешмегеш, теге тұқталы Исламия. Нешеп сен шундай матур кінні, міне шундай жыр жырлап отырасың. Деп енді тұтынған. Яра енді Хәлил абай өзіп сұрадық бет енді, яра енді, ашуланмайынды деп әтені тынышландыралар екен. Олар еттілер енді, теге бір шылмаңыз бұл спектакльден өзік деп. Шундай жерден ойнап кете алғандар. Yok, ғымымен артист кіші
Әймәк үзе уйнаган күп спектакльләрдәге сүзләр белән сөйләшәбез без менә. Ихтибар иткәнем бар ул әйбергә. Реплика китә, или менә самый ключевой кызык сүзләр бармы теге? Ну, була инде ул спектакльдән генә. Әйтеп җибәрәсең дә калганнар аңлый аны нәрсә икәнеңне. Безнең Ибраһим мәхәббәт чишмәсендә әни уйный бит инде Гайни, Ринат уйный Илнарны. Һәм анда шушындай сүз бар иде. Ничек ул Гайни әби дип? Менә шулай чишмә буена килдек тә, бер-беребезгә вәгъдәләр бирдек. Ничек итеп Гайни әби? Ничек итеп? Ничек итеп? Гайнием дип шайдып, берәр нәрсә әйтә башласа Ринат инде. Туктале, ничек итеп дигәч, ничек итеп? Гайнием дип шайдып бер-беребезгә шайдып әйтеп утырашабыз инде. Менә барыбер күп спектакльдәге репликалар, ул менә уже шулай обиходка кирип китә. Имеш шушы репликалар белән сөйләшә башлый. Өзіне бір қызықлы әйбірек. Өзігінде елмайып қоясың. Шуңа күрә кайбер кешеләр артист әйтә бит. Мин булай сөйләргә ияләшмәгән инде. Миңа менә обычный текст язып бирәләр дә, шушы текстны без өйрәнәбез дә, шуны сөйлибез бит диләр инде. Кайбер артист шулай елмайып жюри әйтәләр. Башка спектакльләрне карый идеңме? Карый алайдым, күтәреп. Әлбәттә карый. Ул бит барыбер каян ала уланы, ул бит аны менә кешене карап, кеше спектакльдән карап. Гомумән җиридри, Камал театрына барадыр спектакль карарга, башка театрларга барайды ул спектакль карарга. Аны Буа театрына Раил гел чакырайды, Ислам әпәмне спектакль куйды, премьера карап кына китәләр дип. Уланда кунакка китә иде. Уланда үзе дә спектакль куйды, уланда Буа театрында бер спектакльдә уйнады да. Театр кара ул бит үсү. Это опыт накапливается, менә шу булай да. Казанда кайнамады ул. Гел җирейде шулай. Башка спектакльләрне карап аларга. Үсәр өчен кирәк ул андай бер. Менә ничек кайбер артистлар концертларга җириләр. Ох, менә буны экшап ясаган, ох, менә моның ни утлары әйбәт, буларның биюләре, анысы үзенә тагын да матуррак булсын дип торса, театрда да, ох, менә мондый алым бар икән, булай бар икән, тем более бит яни барыбер ул теге заманның кешесе. Хәзер бит инде ничек кенә куймыйлар ул спектакльне, инде декорациялар гына, менә трансформация, там тагын инде безнең яни барыбер теге гасыр кеше булса да fikir yürütü zaman şeydi. Tırışaydı ol barber. Eydem menə bulay yasayal. Min даже кайбер yani bir sdача yasaydı teatr spektaklına. Kilip qaraysan barber Irak'tan tam Lilya Palaytan nişi gerek menə bu yerine әйтеп барасың ниләрне менә господи, не фишка. Замечание, может какой-то ох, менә бу җирдә булайрак эшләп карагыз әле дип кешегә артистка тагын да җиңелрәк була ул туландыра. Кырыйдан син үзеңне бит сәхнәдә күрмисең, ә менә кырыйдан сине карап әйткән кешегә теге нидер замечаниелар әйткәч, сиңа җиңелрәк булып китә. Аны, например, әйбәт булды дип, о, все значит, менә шулай уйнарга кирәк дип, как бы кабул итеп аласың. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.